Assalamu alaykum hürmetlilerimiz tabiatte yaz hakimlik ete. Ol bizde de uç taşkınına iyertip özgertirge tili. Bugün April'in 11. günü. Küterinki keyif bilen adlanın 2. günün karşı alabız. Hatta stüdyomuzda yoktırıbırak gitken sıman isenmisiz muhterem tamaşaçılarımız. Күзләр bilen ışraşu hem yılmayu üzünden özü keyifli kütere. Yakın kişigiz bilen bir neşe kelime sözde alışsağız keyif dağında küterileşek. Tekşirip karağız ali. Jilkelerinizni kulağınızga taba küterigiz. Hem tizgine düşürügiz. Jingilrek bolup kalganын sezip gajaplanırsiz. Şunday jingillik tili sizge manzara tapşırığının icad türkümü hem biz Olmaz Gereyev. Zülfiye Şamsuarova tapşırığına başlayız. Munda şunday şep. Karayla bu jirşi Liliya Hayrulina tügül misin? Şəhər əli yıqılı Taşkentning Pulav üzəgində indi iş qaynay. Şerif Hüseyinov әне келді. Spektakli benim sahneye шығуымна шушы күзгі қаршынан башланаdır. Өзімні тәртіпке кетірем. Үз яғыбызға қайтсақ та dünya gizesi келе. Aprel ayı jitse turgaylar da özlerinin jırların Tukayga bağışlıylardır müğayın. Aprel ayın Tukay ayı dip de yürteler. Abdullah Tukay her buğun tarafından hürmet itileşek şagir. Amin bürük. Şulay bula kursun. Devam da etsin. Gümür işinde biz ona 50 nişe tapkır müracaat etemiz. Şagirinin hizmeti şul kadar büyük ki eli hamanda Tukay'ını anlıysı, ona tağında yakınayası kile. Kilesi minutlarda dünya yanılıkları bilen tanışırız, sözüne hizmetleşimiz Aliye Selimjanovaga tapşırabız. Her yılını Ganoda oğlu halkı bizbolunu hatırlatken Burditil oyunun uyuştıra. Burditil ataması zor hem kişkine toyaq dip tercüme etile. İş şunda ki tepeş yani bita ornuna oyuncular uzun ağaç toyaq, etub bularak kişirek toyaq yeki taşlar kullana. Oyuncular bilen tamaşaçılar гадәттә maç bulaşak tau yolunda ışraşa. Ir yigitler şiratlaşıp hücumni kiri qaytara. Janatarlar şikmen bilen papaha kiygen kiliş tamur degen oyun kuralında oynap tura. Oyunның aslı kişkine toyaqны mümkün kadar yırağırak ırgıtu. Soңыннан жеңілген команда жеңушілерінің биремен өте. Магометхан Халипаев айтуынша, bu oyunны якташлары һәр елны шәшүгә чыгар алдыннан уйный. Ярышларда катнашучыларның берсе Шамил Ибрахимов әйтүенчә, иң мөһиме чыдамлык, тигәнлек һәм тизлек. Кай вакыт имгәнүләр дә була, әмма уен үзе бик кызыклы, күңелле, уңай тәэсирләр калдыра, ди Шамил. Италияда шикерткә оныннан пешерелгән яшел бургерлар популярлашып киткән. Европада мондый оннан тәкъдим ителгән бургерларны бердән-бер туклану йортына бөтен Италиядан килеп, 2 сәгать буе чират торып алалар икән. Ләкин менюдагы яңалык күпләрдә ризасызлык тудырган. Ресторанны социаль челтәрләрдә тәнкыйтьләп тә чыкканнар. Шуңа да карамастан, аксымга бай ризык белән кызыксыну кимемәгән. Гаҗәеп азыкның бәясе 1000 сумга баса. Бу аңлашыла да, чөнки ашарга яраклы бөҗәкләрдән тартылган ын әлегә сирәк җитештерелә. Киләсе берничә ай эчендә бездә дә кулай бәядән бөҗәк протеины тәкъдим итүчеләр булачак. Без моны контрольгә алырга тиеш, чөнки үсеш, алгарыш өчен бәяләрдә тотрыклы булырга тиеш. Шикерткә анына дигән бөҗәкләрне махсус фермаларда үрчетәләр. Онны исә киптерелгән яки кыздырылган шикерткәләрдән ясыйлар. Бөҗәкләрне ваклап порошок хәленә китерәләр һәм камыр ризыкларына кушалар, протеинга бай коктейльләр ясыйлар. Телевидение тапшыруларын әһәмиятле эчтәлекле, мотор форматлы итеп әзерләп, эфирга чыгару бик катлаулы, киң кырлы эш. Шунлыктан телевидение тапшыруларына төпле анализ ясап, һәр яклы объектив бәя бирү бай тәҗрибә, белем һәм осталык таләп итә. Билгеле һәр яклап камил, югары сыйфатлы иҗат җимешләре, кылакка килеп ирешкән җылы сүзләр, авазлар, матур сөйләм тамашачының күңеленә хуш килә. 20 ел эчендә Яңа гасыр телеканалы ирешкән нәтиҗәләрне искә алыйк. 20 ел Яңа гасыр телеканалы эфирда. 20 ел без Татарстан тормышындагы барлык вакыйгаларны яктыртып барабыз. 2002 елның 11 апрелендә Türkiye'de яшүсмерләр арасында фехтовкалау буенча дөнья чемпионаты тәмамланды. Россия җыелма команда зачетында җиңеп чыкты. Илебезгә җиңү китергәннәр арасында Татарстанның спорт мәктәбе укучылары да бар иде. 2011 елда Казанда авыр атлетика буенча Европа чемпионаты булып узды. Тагын 11 елдан шул ук көнне
Рөстәм Миңнеханов исәпләү техникасы заводын карады. Әгәр дә ир-егет умырзая чәчәген бүләк итсә, бу бары тик бер нәрсә турында сөйли, аның йөрәгендә беренче ихлас һәм чын мәхәббәт уянган. Беренче язгыч чәчәк умырзая турында элек-электән төрле риваятләр сөйлиләр. Аңа багышлап җырлар, әсәрләр язалар. Бәлки чыннан да умырзая тирән мәгънәгә иядер. Киләсе сюжетны карыйк. Умырзая жырының авторы Әхмәт Фәйзи турында Әмирхан аға Еникенең истәлекләре бар. Әхмәт Фәйзи 1958 елда авырып вафат була. Әмирхан аганың Әхмәт Фәйзинең соңгы көннәре турындагы хатирәләрен укыгач, Умырзая күңелгә килде. Әйткәнемчә, Фәйзинең хәле бик авыр иде. Моны һәркем сизде, күрде. Сөяк белән тирегә әйләнгән хәлдә дә ул таза рухлы, айнык акыллы булып калды. Һаман иҗат итү турында хыялланды. Кулының көче җитсә үзе язып, җитмәсә сеңлесе Зәйнәптән яздырып, соңгы сулышына кадәр каләмен төшермәскә тырышты. Әйе, бу искиткеч каты авыру дәвамында Фәйзинең гаҗәеп көчле, сокландыргыч яңа бер сыйфаты, үлемнән курыкмау, үлемгә тыныч карый алу сыйфаты ачылды. Бу сыйфат аның җырга әверелеп яшәргә хаклы иде. Һәм чынлап та Фәйзинең үлеме тиздән җырга әверелде. Үлеменнән соң күпмедер вакыт үтүгә халык арасында Умырзая җырын җырлый башладылар. Йөрәккә үтеп керердәй салмак моңлы көй һәм тирән мәгънәле сүзләр бер юлы халыкның күңелен биләп алды. Гүя Фәйзи бу уйчан сабыр, моңсу батыр җырын авыргач кына, үлемгә баш ияргә теләмәвен әйтер өчен генә чыгарган. Хәлбуки Умырзаяны ул әле 33 елны ук язган иде. Әмма шагыйрь йөрәгенең язмышы нинди гыйбрәтле. Йөрәк тынды, ә җыры аның тургай сыман канатланып һавага күтәрелде. Җәүдәт Фәйзи Умырзая җыры турында мондый мәгълүмат китерә. Әхмәт Фәйзи шигыре белән җырлана торган бу көйне 1955 елда Татарстанның бу аякларыннан баянчы Рөкыя Ибраһимова атып кайтты. Радиокомитетта эшләүче бер иптәш аңа: "Бу көй Җәүдәт Фәйзинеке булырга тиеш" дигәч, Рөкыя минем янга килеп көйне баянда уйнап һәм җырлап күрсәтте. Ләкин ул миңа таныш көй түгел иде. Дөрес, 1935 елда Мәскәүдә укыган чакта мин Әхмәт Фәйзинең шушы шигырен музыкага салган идем салуын. Аны Марзия Сафина белән Рәшит Ваһаповлар җырлап та йөргәннәр иде. Ләкин ул җыр Умырзая чәчәкләре кебек гомерсез булды. Бу җырның исә гомере озын булачагын әйтеп, Рөкыяны тынычландырдым. Озак та үтмәде, алар Зифа Басырова белән бу яңа көйне радио аша халыкка тараттылар. Әмирхан ага Еники истәлекләрендә Әхмәт Фәйзи бик нечкәләп тасвирланган. Умырзая исә аны тагын да тулырак күз алдына китерергә мөмкинлек бирә. Фәйзидә хисләр бик тирән ята иде. Мин бер вакытта да аның нидән булса да нечкәреп, төшеләнеп китүен күрмәдем. Тик ул еш кына эчке дулкынлану кичерә торган иде. Әмма моны да аның башын селкеп, күзләрен йомгалап, ешрак тамак кыргалый башлавыннан гына сизәргә мөмкин иде. Аннары татар халык көйләрен, айруча башкортның озын көйләрен тыңлаган чагында, аның зәңгәр күзләренә ихтыярсыздан дым җәелгәнен миңа күрергә туры килгәләде. Ләкин анда да ләммим, бер сүз юк. Тик мәрхүм дымлы күзләрен яшерер өчен турып, әрле-бирле йөрергә тотына иде. Бик кадерле хисләр шулай эштә генә сакланырга тиеш түгелмени? Тегермәчле токта һаман күңелне тырнап тора. Йөреп карыйсы килә бит. Кемгә нәрсә булды инде бу? Мин сиңа сине генә уйладым дигән җырлар тәкъдим итәм. Ә син скейтбордны сөйләп утырасың. Шуны әйтәсең инде. Менә җәй көне Алла бирсә бергәләп йөрербез, яме? Хәзер бу шөгыльне үз итүчеләр чыннан да бихисап. Җырчы Лилия Хайруллина да рәхәтләнеп җилдерә. Экстрим сөючеләр өчен тагын бер шөгыль таптым бит әле мен. Скейтбордта йөрергә. Әйдәгез скейтборд белән бергә танышып китик.
Скейтбординг барлык илләрдә диярлек таралган экстремаль спорт түрі. Ул безгә Калифорниядан килгән. Скейтерлар махсус тактада скейтбордта йөриләр. Төрле трюклар ясамыйча лайт стилендә дә йөрергә була. Бу очракта әлеге файдалы шөгыль саф һавада күбрәк булу мөмкинлеген бирә. Мне 32 года, 20 из которых я катаюсь на скейте. Миңа 32 яшь, шуның 20 елын скейтбордта йөрим. 7-8 ел үзем анда йөрергә өйрәтәм. Казанда 3-4 ел инде скейтбординг бик актив үсә. Урам экстрим мәйданчыгы булдырылды. Бу ачык һәм ябык мәйданчыклар. Скейтта йөрергә теләүчеләр бик күп. Монда 2 юл бар. Яисә син тренер белән шөгыльләнәсең, бу тизрәк нәтиҗә күрсәтәчәк. Яисә мөстәкыйль өйрәнәсең. Бу озаккарак сузылачак. Гадәттә, махсус трассаларда йөргәндә, рампларда төрле алымнар башкарганда экстрим да арта. Как показывает опыт, лучше всего приходить, наверное, с 5-6 лет. Тәҗрибәмнән чыгып әйтә алам. Иң яхшысы 5-6 яшьтән өйрәнә башларга. Иртәрәк килсә, бала мәгълүматны авыр үзләштерә. Ә иң өлкән укучым 48 яшьлек ханым. Җәй көне һәр көн скейтбордта йөрде. Күпләр моны яшүсмер малайлар өчен бер шөгыль дип кенә карый. Әмма бу алай түгел. Бу чын спорт түрі. Скейтбординг 2020 елны Токиода уздырылган Олимпия уеннары программасына кертелде. Здесь как раз таки я застал пик скейтбординга. Монда мин скейтбордның иң популяр вакытын күрдем. Казанда гына түгел, Россиядә дә. 2012 елга кадәр скейтборд зур үсеш кичерде. Аннары популярлыгы кимеде. Сәбәбе башка бик күп экстремаль спорт төрләре барлыкка килде. Самокат, BMX, роликлар. Бүгенге вакытта күп кенә зур шәһәрләрдә, шул исәптән Казанда да махсус мәйданчыклар булдырыла. Анда рамплар һәм скейтта йөрүчеләр өчен махсус киртәләр урнаштырыла. Монда скейтта йөреп, бөтен проблемаларыңны онытып, башны ял иттереп чыгасың. Монда шундый шәп. Кара әле, бу җырчы Лилия Хайруллина түгелме соң? Мен инде күптәннән хыялланган идем скейтбордта шуырга өйрәнергә. Ничектер менә килеп чыкмады, һәм мөмкинлек булмады, вакыт булмады. Декретлар булды бит инде минем шуңа күрә менә 3нче декреттан соң скейтбордка басырга булдым. Бу шул хәтлек илһамландыра торган куркыныч әйбер инде бу мәдрәсәгә әйткәндә. Тик шул вакытта адреналин аласың үзеңә һәм бик күп көч өсти, тонус бирә, үзе ничектер менә энергия бирә торган шундый шөгыль. Бик ошый миңа. Куркам, әлбәттә. Әйе, асылда скейтбординг экстремаль спорт, куркулар туа. Беренче оли, беренче кикфлип башкару һәм башкалар. Куркуңа каршы бару. Бу сәләт сезгә тормышыгызда да авырлыклардан курыкмыйча алга таба барырга булышачак. Аеруча тренер белән шөгыльләнгәндә, инде мин аннан бер җөмлә ишетергә куркып торам. Әйдә хәзер үзең. Ул чөнки миңа кулларны бирмәйчә, ярдәм итмичә мин үзем шуырга тиеш. Бик куркыта әлбәттә, шундый стресс кичерәсең. Тик менә шул күне-күне дип әйтим инде ясагач, үземне шул хәтлек бәхетле хис итәсең. Мин моны булдырдым дип. Шуңа күрә бик экстремаль шөгыль. Шул вакытта бик күп көч бирә торган. Скейтбордта йөрү барлык мускулларны да эшләтә. Үз гәүдәңне тоярга, тактада балансны саклап калырга өйрәтә. Кыскасы, бөтен организмга уңай йогынты ясый. Төрле алымнар ясамый һәм сикерми генә тигез ясалыкта йөрү дә күп тырышлык сорый икән. Сюжетін қарадық, өзен қонақханада қаршы алдық. Бізде қонақта татар эстрадасының танылған артисті, жыршы ғаиләдән туып өскен Лилия Хайруллина. Лилия, сәлем, хош келдің. Қойнар сәлем. Қорқыныш түгел ме шылай скейтбордта? Бик қорқыныш, әкәмет деп әйтсәм дә хата булмас. 3 бала белән адреналин җитми. Ничектер менә шул күнегүләрне ясагач, бәлки мин үземдә көч тоямдыр. Башта куркасың, соңыннан инде килеп чыккач рәхәт хис итәсең. Алтык теләк каян уяндысың, бәлки балалар этәргеч булган. Мин инде күптәннән хыялланган идем. Ничектер вакыт җитмиде, мөмкинлек юк иде. Менә хәзер шундый шәп экстрим парк ачылды безнең күптәннән инде шәһәрдә. Шундый шәп урын икән, андагы кеше һәм кыз шул спорт төрләре белән кызыксына торган бик кызыклы кешеләр һәм рәхәт атмосфера анда миңа бик ошый. Сер булмаса, балалар, кыз, малай яшьләрен белик әле, чөнки син аны 3 малай
Үш малай болып та адреналин жетмей хаман. Субханалла, бір өзіңе 4 малай деген сөз бітелі бұл әтелерінде есеп қалсақ. Стресстан қошамдыр енді. Мен айтам, бұл өзінше стресс, идегі стресстан, яңа стресс алып, нешіктер өзіңе әрәхәтлік табасың. Идегісіне баланс ясыйсың, әйме? Сен бізді бек илхамландырдың әлі, Лилия. Афарин. Менә шул хәтлек адреналиннан соң ижадка мөнәсәбәт үзгәрәме, яки тагы да ныграк эшлисе килеп китәме? Бу илхамландыра дип әйтәсем килә, чөнки мен спортзалга да йөрим бит инде көндә, һәр көнне иртән. Бу ничектер башка уйлардан син арынасың һәм үзеңә яңа көч туплап инде эшлисең, иҗат итәсең. Димәк, синдә гомумән энергия ташып тора, физик энергия. Иртән әле спортзалга да йөр, скейтбордта өстәвенә 3 малай әле кыз булса бер хәл дип әйтте. Минем уйламыйча тормыш ул хәрәкәт һәм гел хәрәкәттә булырга тиеш. Махсус үзем инде мин шулай хис итәм үземне, миңа шулай рәхәт, минем тормыш рәвешем шундый. Димәк, син моннан башка яши алмыйсың. Яши алмыйм, яши алмыйм. Лилия, иҗади планнарың турында да сөйләшик әле. Милли китапханәдә синең концертың булачак тиздән. Бәлки менә шушы скейтбордта йөрү мине илһамландыргандыр. Һәм шундый үзенчәлекле мәйданчыкта куярга булдым мин. Мин дә күптән хыялланган идем, җанлы концерт ясарга, музыкантлар белән, тере тавыш, тере уйнау музыкантлар, шундый атмосфера һәм Аны тере тавыш дип әйтергә яраталар инде. Димәк, шулай җанлы концерт тере тавыш диләрендә, кем ничек аңлый, кем ничек әйтә. Һәм безнең минем программа булачак инде шундый тере җанлы концерт һәм biraz театральләштерелгән. Ни өчен мин шушы мәйданны сайладым? Чөнки ул менә театрлар куер өчен яраклашкан бит инде, махсус шуның өчен эшләнгән һәм кеше ничектер менә шушы атмосферага чума ала дип уйлыйм. Минем анда үземнең дә булганым бар. Бик рәхәт, үзенчәлекле һәм менә тамашачыны да шундый бер атмосферага чумдырасы килә. Махсус кунаклар булачакмы үзеңнән? Инструменталь концерт була инде. Концертымда бер махсус кунак Оскар Юнусов, Гауга төркеменең солисты. Безнең карашлар бер, ничектер. Гомумән аралашам инде үзенә кызыклы булган кешеләр белән, иҗаты кызыксындырган кешеләр белән. Аның иҗаты бик үзенчәлекле. Ничектер мин үземне сәхнәдә күп кеше белән күз алдына китерә алмыйм. Шуңа ничектер менә шулай килеп чыкты инде. Скейтбордта чыгасың сәхнәгә? Юк, уйлаган идем аның турында. Юк, бу юлы чыкмыйм. Бераз өйрәнергә кирәк әле күнегеләр. Син үзең дә иҗади гаиләдә туган бала буларак, кайчан башладың? Үзеңнең балаларың иҗат белән шөгыльләнәләрме, тартылалармы? Бераз бар инде. Үзем кичкенәдән сәхнәдә күп тапкырлар сөйләдем. Әти-әни белән концертларда йөрдем, гастрольләрдә йөрдем. Инде минем балачагым шунда үтте, юлда. Тик мин укыйм булачагыңны инде. Юк, белмәгән идем. Мин бит финанс-икътисад институтын тәмамладым. Һәм башта инде җырлыйсы килгән иде, аннары килмәде. Аннары ничектер тагын иҗатка тартылдым һәм хәзерге вакытта инде менә шушы планнарымны үтәргә, максатларыма ирешергә тырышам. Ничектер быел менә яңа ел бәйрәмнәрендә мин утырдым да планнарны язып чыктым. Стикерлар белән тулды бөтен планер. Ел буена. Ел буена түгел инде менә шушы елда түгел ниятләгән әйберләрне язып. Психологлар шулай итәргә киңәш итә. Язырга кирәк, Кайсыларын безгә белергә ярый һәм кайсылары чынга ашты инде. Менә концерт куям. Күптәннән хыялланган идем. Бик күптән көтелгән шу вакыйга минем өчен. Әлбәттә дулкынланам, тик менә язгач инде, язып куйгач, бәлки, менә быел үтәлер, максатларына ирешергә ясый. Бәлки башка елларны язмаганмы, шуңа үтәлмәгәндер. Моның турында уйланырга вакыт бар. Үзең менә балачак турында бер-ике сүз әйттең, балачагым гел юлда гастрольләрдә узды дидең. Менә шулай әниең Гөлдәния Хәйруллина танылган җырчы икән без беләбез. Ул менә 3 малайга 3 оныккан нинди әби? Нәрсә дип әйтә аласың? Бик яхшы әби. Ул булыша инде калып тора балалар белән. Миңа чыгып китергә туры килгәндә, бу арада бик яшь мин өйдә юк. Бик ярата, бик ягымлы, шундый йомшак әби инде ул. Бер каршы сүз әйтә алырга алмый торган дип әйтим инде. Бик йомшак. Менә Гөлдәния апа турында сорау юкка түгел, чөнки сабулаш алдыннан тагын бер соравыбыз бар. Иҗади гаиләдә үсү синең үз иҗатыңа ярдәм иттеме, киресенчә кумашау иттеме? Хөрмәтле тамашачылар, әлеге сорауга сез җавапны ТНВ телеканалының социаль челтәрләрендә таба аласыз. Әлегә без 3 малай әнисе Лилия Хәйруллина белән саубулашабыз. Аңа уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт бик зур. Ташкент якларына барып кайтабызмы?
Шәһәр әле йоқлый, ә Ташкентның Пылау үзәгендә инде эш кайный. Казаннарның төрлесе бар. Иң зурысында көндә 3 тонна пылау пешерәләр. Эш тәртибе түбәндәгечә. Казаннарда ризык бер-бер артлы пешә. Хәзер без 200-250 килограмм пылау сыйдырышлы Казан янында. Бүген без Олугбек Хаҗи белән бергә бәйрәм яки туй пылау пешерәбез. Моның өчен казанга 10 литр май салына. Башка ингредиентлар алдан әзерләп куела. Үлчәү берәмлеге шиләк. 1 шиләк бүрттерелгән нут борчагы. 3 шиләк кишер, 2 сары, 1 шиләге кызыл, 1 шиләк йөзем җимеше. Май кызган арада иткә күчәбез. Иш шартларында без аны уртача кисәкләргә турап салыр идек. Ләкин Казанда пешерү өчен итне зур кисәкләргә бүлеп, пешкәндә таралып китмәсен өчен бәйләп куярга кирәк. Төп ингредиент ит. Аның 70% сарык, 30% бозауныкы. Май кызып җитүгә бисмилланы әйтеп итне салабыз. Бу казан өчен уйлап карагыз, 60 килога якын ит кирәк. Олугбек Хаҗи биредә 2007 елдан бирле хезмәт итә. Сүзгә саран, эшкә хирыс. Итне ара-тирә болгатып торырга кирәк. Ит өстенә 2 шиләк туралган сары кишер, 1 шиләк тозлы су салабыз. Нәк казан уртасына кишер өстенә бүрттергән нут борчагы өстибез. Аны кишер белән каплагач, казан уртасында калкулык барлыкка килә. Өстенә тәмләткечләр, карабырыч, зира, кориандр, барбарис сибәбез. Тәмләткечләр өстенә тагын 1 шиләк кызыл кишер өстәлә. Аны да тигезләп чыккач, казан уртасына табак каплап куябыз. Монысы инде нут борчагы пешсен, җылы саклансын өчен эшләнә. Табак өстенә җылынып торсын өчен сауыты белән вак итеп туралган курдюк мае куябыз. Ул безгә соңрак кирәк булачак. Берәр сәгатьтән табакны алып йөзем истибез. Аны да пешкән кишер белән томалап куябыз. Он минуттан соң казанга икенче төп ингредиент дөге салына. Өстенә туз сибәбез һәм уртага курдюк мае салып калдырабыз. Май өстенә янәдән дөге салына. Барлыгы 50 килограмм. Биредә лазер сортын кулланалар. Тозлыйбыз, тигезлибез, берәр сәгатьтән дөгене болгатып алырга кирәк. Өч сәгать ярымнан хуш исле тәмле пылау әзер дә булды. Казан төбендә пешкән ит алып ваклана һәм дөге өстенә салына. Янына бытбылдык яки тауык йомыркасы да куела. Монда татып караган пылауның тәме әле озак сакланыр. Biz башка милләт вәкилләренең ашларын мактадык та, үзебезне дә кимсетмик әле. Безнең дә мактанырларыбыз бик күп. Кара, ул мактану дигәннән синдә дә бит калфакларга мәхәббәт бар дип беләм, шулаймы? Калфак күргәч күзләр ялтырый, чөнки калфакны ничек инде яратмаска мөмкин ди. Калфак ул безнең татар хатын-кызларының күрке, хәтта хатын-кызның тажы. Һәм горурлыгыбыз да. Татар сүзе 3-нче халыкара нәфис сүз телевизион бәйгесенең гала концерты узды. Бөек шагыйрь Габдулла Тукайның туган көнендә 26 апрельдә әлеге мәдәни ел вакыйгасы Шаян ТВ каналында да күрсәтеләчәк. Барлык катнашучылар рәхмәт хатларын ТНВ.ру һәм Шаян ТВ.ру сайтыннан алырга мөмкин.
Nihayet, bu yılғы иң яхшы нәфис сүз осталарының исемнәрен беләбез. Татар сүзе 3-нче халыкара нәфис сүз телевизион бәйгесенең иҗади гаилә номинациясендә җиңүчеләр Резидә, Наил, Җәмил, Хәбиб Рахмановлар. Саулармысыз, хош килдегез. Сезне җиңүегез белән чын күңелдән тәбриклибез. Һәм әни буларак инде Резидә ханым сезгә яңарар беренче сорау. Менә балалар татарча сөйләшми дип уфтана бит инде күп әтияни. Сез моңа ничек ирешәсез? Татарча белү балаларның ул беренче чиратта әлбәттә гаиләдән килә дип уйлыйм. Чөнки біз балалар инде сөйләшә башлаганнан бирле бары тик татар телендә генә аралашабыз. Һәм инде балаларга балалар бакча сайлаганда, шулай ук мәктәп сайлаганда да біз иң элек аларның татар телендә белем бирүче уку йорты буларак сайладык. Һәм инде тагын бер бик зур мөһим нәрсә ул әби бабай белән оныкларның бик күп аралашуы да. Демәк, әби бабайлар авылда яшиләр бүген көндә дә. Әйе, әби бабай авылда яши. Алар без Тукай якташлары, Арча районы Урта Сәрдә авылыннан. Сез дә шундый фикердәме? Татар теле турында. Без дә шулай уйлыйбыз. Татарча сөйләшкәч, татар телен тагын да яхшырак өйрәнергә була. Җәмилә күренеп тора инде ул депутат булыр ахры. Чөнки абысыннан да арттырып киенеп килгән бүген әзерләнеп, афәрин. Син үзең дә ялгышмасам алып баручы. Әйе, мин Шаян ТВ каналында Шаян балалар тапшыруын алып барам, шулай кайчак банк тапшыруы һәм инде лайфхаклар төшерәм. Абыең Наил нинди һөнәрне үз итеп яши бүген көндә? Мин хәзер кайда укыйм, экономист булам, Алла бирсә, но сәнгать артта калмый барыбер, сәнгать белән шөгыльләнәм, музыка белән шөгыльләнәм. Музыкаль группам бар. Сезнең чыгышыгыз турында да сөйләшик әле. Ничек әсәр сайлау ничек булды ул? Ни өчен нәкъ менә сез өчәү, ялгышмасам сез әле 3 бала. Әни әйткәнне генә сайладыгызмы яки үзегез дә тәкъдимнәр ясадыгызмы? Әлбәттә, менә мин без бу конкурс турында ишеткәч, мин шушы конкурста катнашу теләге белән яна башладым. Әйе. Biz инде гаилә белән электә конкурсларда түгел, чыгышларда безне чакыргалый иде, без катнашадык мәктәптә булган чыгышларда. Шуңа күрә минем үземә ошап китте бу. Процесс дип әйтим инде. Менә шулай итеп гаилә белән бер номер эшлисе килде. Мин башта ук ни өчендер Тукай әсәрләренә тукталырга булдым. Якташыгыз бит. Якташ буларак, Ишнатта Тукай туган Кушлавыч авылыннан без 4 километр ераклыкта яшибез. Без ул Кушлавычка бик еш барабыз, ел сайын дип әйтерлек, гаилә белән барып, кунакка барып кайтабыз. Афәрин. Әйе, шуннан соң инде бик үк тапталмаган, бик үк ишетелмәгән әсәр булсын дип тә сайладык инде. Аннары соң беренче очракта безгә аны рольләргә бүлеп карый торган әсәр булырга тиеш. Һәм ниһаять без әйе таптык. Без инде гаиләдә 5 кеше, кичкенә кызны кертерлектә роль таба алмадык. Шулай да менә без сайлаган әсәребезне бик уңышлы чыкты дип уйлыйбыз без. Без анда ишебез катнаштык. Анда шагыйрьнең улы вакытын безнең Наил сөйләде. Кичкенә шагыйрьне Җәмил минәниләре булды. Апушына инде. Минәниләре булдым. Аннары соң инде менә төшерү процессы безнең бик күңелле булды. Без аның өчен инде бер авылдагы шушы Арча районы Урта Сәрдә авылындагы музей пишмагында төшердек аны. Һәм берничә вариант. Чөнки безнең фикерләр башта туры килеп җитмәде. Наил улым әйтә бер фикерне, Җәмил әйтә бер фикерне, мин әйтәм, әйдәгез булай булгачына, без хәзер берничә вариант төшерәбез. Шуртан балык аккыш кебек булай язгансыз инде. Юк, алай ук булмады. Но фикер булырга тиеш бит һәркемгә дә. Әйе. Шуннан соң төшердек. Инде безнең ул режиссер дип әйтик, инде безнең Наил булды. Менә ул эшләгән вариантка тукталдык ахырдан. Балаларның фикерләре бар икән, үзе бер вакыт инде. Үз малайыгыз режиссер да булгач бу билгеле җиңүгә лаек булган инде. Әйе, без иҗади шынапта иҗади гаилә, безнең балалар кичкенәдән үк төрле конкурсларда катнашалар, шигырь конкурсларында, җыр конкурсларында, бию конкурсларында иҗатка тартыла торган балалар. Нинди әсәр сайладыгыз инде? Без Габдулла Тукайның Бәйрәм һәм Сабыйлык вакыты дигән әсәрен сайладык. Әлеге гала концертта катнашу ничек булды икән? Катнаштыгыз? Без анда катнашмадык, чөнки без әлеге әсәр безнең видео буларак ул күрсәтергә уңышлырак. Шуңа күрә безнең сәхнәдә бөтенебез бергә күрсәткәндә ул бик отышлы вариант түгел иде. Ничек илһамландыгызмы? Тагын катнашыр идек шундый бәйгеләрдә дигән. Катнашасы килә, идеялар да килеп чыга. Менә. Вот, сеңлебезне кушып, шушы видеога тагын төшереп җибәрбез, Алла бирсә икенче елга. Сеңлегез. Бик катнаштым. Мин сез дип йөрмәдем шул.
Үккәләдин дә анда катнашасы килде. Ул да бик ярата бергә гаилә белән менә шундай. Шулай да бу уртак җиңү, гаилә җиңү булсын. Җәмил, Наил, сеңлегезнең исеме? Алсубикә. Бикәсе дә бар, субханалла. Менә Алсубикәнең үзенә генә аерым катнашып җиңәргә насыйп булсын бер. Рәхмәт, шулай булсын, Рәхмәт тапшырырга килгәнегез өчен. Сез менә телне саклаучы гаиләләр алар бихисап, ләкин бөтенесен дә белеп бетермибездер. Менә шулай күрсәтеп, таныштырып, үзебезнең телебезнең нинди матур булуын һәрбер кешегә искә төшереп, саклау рәтендә торганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Эшегездә, тормышыгызда уңышлар теләп калабыз. Бик зур рәхмәт тапшыруга чакыруыгыз өчен. Минем хәзерге уемны укып кара әле. Кая, бурлал монда. Маңгаеңа язылган бит инде. Син кичекмәстән яңа күлмәк алырга телисең. Кара син күрәзәчедә икән. Моның өчен күп акыл кирәкми инде, кәкре атып, туры тидереп була. Чөнки ник дисәк, һәрбер хатын-кыз яңа күлмәк тели. Әле ул барыннан да бигрәк үзенең иске күлмәгенә сыярга тели. Бу ел яз җәй матур һәм шул ук вакытта стильле күренергә теләүче кызлар игътибарына. Бүген Белеп ки сәхифәсендә күлмәкләр турында сөйләшәбез. Хезмәттәшебез Лилия Гыйззатуллинаның киңәшләрен тыңлап, кичекмәстән яңа күлмәк алырга ашыгыйк. Лилия, әйдә инде, рәхим ит, киңәше синнән, күлмәге бездән булыр. Исәнмесез. Яз һәм җәй ул романтик, бала итәкле, чәчәкле, җиңел күлмәкләр чоры. Матур күлмәкләребезне кияр өчен җылы сезонны көткәнне дизайнерлар да яхшы белә. Алар коллекцияләрендә күлмәккә бик зур игътибар бирә. Димәк, бүген яз-җәй сезонындагы иң модалы күлмәкләр турында сөйләшербез. Аныңча танылган дизайнерларның күз явын алырлык күлмәкләре ничек тегелүен карап үтик. Инде бу сезонда актуаль булачак күлмәкләрне барлык. Рубашка фасонлы күлмәктән башлык. Аның бик күп вариантлары тәкъдим ителде. Төрле өлгө белән тегелгән төймәле күлмәк. Билегезне каеш белән буып куярга да мөмкин. Ул төрле төстә, принтлы да, нинди дә булса детальле дә булырга мөмкин. Аеруча аның озыннары актуаль булачак. Мондый күлмәкне шалбар белән дә килештерергә мөмкин. Әмма бу очракта шалбар киң булса яхшы. Шулай ук теләсәң нинди кием өстеннән киеп, күп катлы образлар ясарга да мөмкин. Күн күлмәкләр дә модада кала, әлеге фактура күлмәкләр өчен дә актуаль. Асимметриялы күлмәкләр. Бер җиң, диагональ итәк, асимметрик йырыклар, булар барысыдан асимметрия дигән глобаль трендның төп билгеләре. Әлеге көчле тренд фигураның җитешсезлекләрен яшерү мөмкинлеген дә бирә. Җәй айларында җиңнәре төшеп торган күлмәкләр дә популяр булачак. Бу нәзакәтле матур трендны игътибарсыз калдырмагыз. Узган сезоннан йырыклары, кисемләре булган күлмәкләр дә үкшә.
Алдағы тренд атлас, ефек һәм башка шундый шома өслекле металл төсендәге тукымадан тегелгән күлмәкләр. Бу юнәлешкә комбинация күлмәкләр дә керә. Мондый күлмәк гади булырга тиеш. Аны көндәлек өчен сайлаганда дофамин стиле турында онытмыйбыз. Ягъни аларны копма-каршы стильле киемнәр белән килештерергә мөмкин. Мәсәлән, спорт, casual, grunge стильләре туры киләчәк. Әлбәттә, бер генә яз-җәй айы да чәчәкле принттан башка узмый. Мода күрсәтүләргә күз салсак, чәчәкләрнең эрерәк һәм контраст булуын күрәбез. Тагын бер чәчәкле тренд күлмәкләрнең чәчәкләр белән бизәлүе. Алар күлмәкнең теләсә кайсы җирендә булырга мөмкин. Киң, иркен күлмәкләр дә модада. Эссе җәйге көннәрдә мондый күлмәкләр аеруча актуаль булачак. Әлеге күлмәкләрне калын табанлы аяк киеме белән киюе тышлы. Тагын бер көчле тренд – шелтәр күлмәкләр. Аның үзегезгә килешкән силуэтлысын сайлый аласыз. Ул иркен дә, ачык җилкәле дә, сарафан кебек тә булырга мөмкин. Бәби итәкле плессировкалы күлмәкләр дә актуаль трендлар исемлегендә. Тәкъдим итү бездән, ә инде күңелегезгә ошаганны сайлау сезнең эш. Бүгенгә менә шулар, киләсе очрашларга кадәр. Сәхнә образы төрле чорның тарихи чынбарлыгы белән туры килергә тиеш. Чөнки спектакльдәге киемнәр сюжетның вакытын, урынын, хәтта эмоциональ мөхитен чагылдырырга мөмкин. Театр костюмнарының нинди хатирәләр саклауы. Галескар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының сәхнә киемнәре турында булган сюжетның дәвамын карыйк. Әлбәттә, инде тарихи костюмнар белән без бит әле бүгенге заман пьесаларында да уйныйбыз. Шундыйларның берсе Мансур Гыйләҗевнең Марсель Хәким улы Сәлимҗанов куйган 2002 елда Марсель абыйның соңгы спектакле иде. Ул баскетболчы, баскетболист дип аталадыр. Һәм әлбәттә, инде анда Баткаклы авылында баскетбол командасы белән җыелып, спорт белән шөгыльләнергә теләгән кешеләр янашын баскетболчы Франциядән кара тәнле Африка-американец кайтып җитә, ул Тәлгат исемле, мин аны уйныйдырым. Һәм монда менә шушы спорт костюмыннан бигрәк иң кызыклы фишкасы булып аның менә аяк киеме. Әлеге аяк киемен махсус эшләнде. Ул бөтен артистлардан да, бөтен персонажлардан да, сәхнәдәге образлардан да үзеңне биек итеп сизәргә ярдәм итә. Һәм әлеге аяк киеме белән мин җырлыймдан да, биим дә, бөтенесен эшлим, ләкин менә баскетбол гына уйнатмыйлар миңа, чөнки алар беләләр, әгәр дә мин шушы аяк киемнәре белән чын профессионал буларак баскетбол белән шөгыльләнә башласам, мин анда бөтенесен дә җиңәчәкмен. Минем төрле илләрдә җир шарының төрле почмагында уйнаганым булды. Ләкин сездәге кебек уенчыларны бер кайда да очратканым булмады. Сездәге кебек мәгънәсез чырайлы, симез, алкаш, һәм авыру инвалид уенчыларны кайда да күрмәдем. Тагы әлеге аяк киемнең Сергей Геннадьевич Скоморохов художник иде, шундый иттереп эшләде. Әлеге кроссовкаларны мин Ыша торган шардан егылып төшеп, аягымны сындырам да, сәхнәгә минем хатыным өстерәп чыгадыр. Һәм чыкканда ул менә алда артка әйләнгән кебек, менә шулай чыгадыр. Аягым артка калган. Шәриф Хусейнов әни килде спектакле. Минем сәхнәгә чыгуым менә шушы көзге каршыннан башланадыр. Үземне тәртипкә китерәм, чөнки күргәнегезчә монда аның яулыклары бар. Менә шундый махсус шул 70нче еллар башында кебек итеп күлмәкләрне махсус тектеләр. Минем образымның исеме Альфред. Ул инде бер кая эшләмәсә дә, соңгы шул 70нче еллардагы мода журналлары буенча киенергә ярата торган. Аны инде ул замандагы сүз белән әйтсәләр, туниядец дип атарга була. Үзен карый, мин монда әле
soqalımni ya qizilga, ya sarıga, ya yeşilga boyab çıqadırayım. Yeşil tis indi o şunday bir toksik tis deb aytalar bit indi аны kishiga gil narsadir aytib, simitib tura turgan personajning da o'zining xarakterine to'g'ri kela. Hali olaygana da tugul men bit tramvaylarda yürümeyişe, akşam olmasa da evimden akşa sırap zor iş itip taksilarda jüreyim. Между прочим, qonaqlarına qastau bir kulturni sanalı. Mine meselen Parij'da. Hayır, Fransa'da. Parij'da işleyden. Televideniya topşırıların әһәмиятле iştelikli, motor formatlı itib әзірләп, эфирға шығару бик катлаулы, киң кырлыш. Шунлыктан телевидение тапшыруларына төпле анализ ясап, һәр яклы объектив бәя бирү бай тәҗрибә, белем һәм осталык таләп итә. Билгеле һәр яклап камил, югары сыйфатлы иҗат җимешләре, кылакка килеп ирешкән җылы сүзләр, авазлар, матур сөйләм тамашачының күңеленә хуш килә. 20 ел эчендә Яңа гасыр телеканалы ирешкән нәтиҗәләрне искә алыйк. 20 ел Яңа гасыр телеканалы эфирда. 20 ел без Татарстан тормышындагы барлык вакыйгаларны яктыртып барабыз. 2002 елның 11 апрелендә Türkiye'de яшүсмерләр арасында фехтовкалау буенча дөнья чемпионаты тәмамланды. Россия җыелма команда зачетында җиңеп чыкты. Илебезгә җиңү китергәннәр арасында Татарстанның спорт мәктәбе укучылары да бар иде. 2011 елда Казанда авыр атлетика буенча Европа чемпионаты булып узды. Тагын 11 елдан шул ук көнне Рөстәм Миңнеханов исәпләү техникасы заводын карады. Гармуннарның патшалары, ягъни гармунчылар, манзара тапшыруында кунакта. Илдус Харунов җитәкчелегендәге Баламишкин район гармунчылар төркеме халкыбыз киләрен башкарып, тапшыруыбызны ямьләндерер. Алар уйнап кына түгел, хәтта җырлап та шаккаттыралар. Узган атнаның бер көненә багышланган җырга тукталыйк әле.
Әфәрин, татарлар дөньясында зур әһәмияткә ия булган җырны ишеттек. Ойында әлбәттә узган атнаның бер көненә багышланган җомга иде, хәзер кунакларның үзе белән танышыйк. Бездә кунакта актанышлар. Алар арасында әлбәттә Баламышкин төркеменең җитәкчесе Илдус Харунов һәм гомер буена диярлек үзенең 30 ел гомерен сәнгатькә багышлаган Рәмилә Хаматуллина. Саулармысыз, актанышлар? Хуш килдегез. Рәмилә апа, бу безгәдер инде, әйме? Әлбәттә, сезгә актаныш чәкчәге менә безнең данлыклы. Күчтәнәшкә алып килдек. Ой, рәхмәт. Мен ул буш кул белән йөрмә, инде актанышлылар аеруча. Бу кич белән авыз ачарга бер дигән булды миңа. Аллага шөкер. Үзем янга гына куйым, Зөлфия җиңелек. Минде бу ачыламыйм. Риза. Ничек хәлләрегез? Аллага шөкер. Һәр вакыт шулай дип инде эшәсез, җавап бирәсез. Нәмә эшләп ирсез Казанда? Үзегезчә сөйләшик. Ерак юлларны якын итеп килеп җиттек әле иртүк сезгә. Афәрин. Манзара тапшыруына. Рәхмәт. Инде без бүген сезгә гармончылар алып килдек. Барыбыз да беләбез бит инде быел безнең республикабызда милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы. Гармон ул татарның җанында, канында булган уен коралы. Рәмилә ханым, сез алып баручыга ахраймы? Шул хәтлек ипле, төпле, һәр өтерен үз урынына куеп, ноктасын, өндәвен, соравын да дер җиргә урнаштырып сөйләшәсез. Сезнең гармончыларга ни катнашыгыз барсын? Гармончылар белән менә... Сез дә уйныйсыз? Мин уйнамыйм. Мин аларны ияртеп йөртәм, әниләре кебек менә анакваз бәпкәләрне ияртеп йөртеп битәр шулай. Субханалла. Моның төп максат нәрсәдә? Менә безнең Баламышкин ансамбле оешып китте 5 ел инде безнең хәзер. Алар бит районыбызның төрле авылларында, төрле почмакларында яшәүче һәм хезмәт куючы, халыкка хезмәт итүче гармончыларыбыз. Сез үзегез иске Кырмыштан, Мин иске Кырмыштан. Сез Мин иске Сәфәрдән. Менә шулай оешып киттеләр дә алар. Һәм гармоннарны алып чыктылар авыл урамнарына. Менә Баламышкин ансамбленең төп аларның максаты да һәм үзенчәлеге дә менә шунда. Авыл урамнарына алып чыктылар, гармоннарны халык арасына алып чыктылар. Менә авыл урамнарыннан барган чагында 90-92 яшьлек әбиләр, бабайлар, алар безгә ярәлмиләр, конечно. Ләкин алар капка төпләренә барып, аларны җырлаталар, бийтәләр, кайберсе гармонны тотып та уйный. Менә аларның төп үзенчәлекле сокландыргыч әйберләре менә шушында. Димәк, сез аларның концертларын алып барасыз. Әйе. Төрле чараларда катнашасыз. Төрле чараларда. Районның төрле авылларынан җыелган, сез кая берләшеп, ничек очрашып сезгә эшләү максат тудырасың? Ул инде безнең шулай килеп чыкты. Бер сабан туйда инде безнең бәйрәм үткәрергә уйнагыз гармоннар. Бу безнең гармончылар һәммәсе дә 25 ел, 20 ел, 30 ел эшләгән мәдәният өлкәсендәге. Шул егетләр белән сөйләштек тә идек, шулай итик. Шуннан оешып китте дә инде бу. Ничә уйный сез төркемдә? Без 10 төркемдә. 10 зур яшьтәгеләр дә бар, 75 яшьтәгеләр дә бар. Алар инде теге бик җирәк юлларга чыкмыйлар. Теге авылларга да йөрмиләр. Менә Рәмилә ханым әйтеп китте бит инде, без алар авылларга безнең максатчынан да авылларда менә безнең гармон уйнаганны күреп, безгә менә 100 баланың хотя бы икесе кушылса, кулына гармон алса, безнең өчен зур җиңү инде ул. Соңгы елларда гармон дигән әйбернең дәрәҗәсе төшә башлады. Һәм без урамнарга шушы егетләр белән гармонны алып чыктык. Гармонның дәрәҗәсе тагын да күтәрелә. Бәйгеләрдә дә катнашасызмы? Җиңүләр яулыйсызмы? Җиңүләр бар. Җиңүләр без менә 3 ел рәттән Уйнагыз гармоннар фестивалында лауреат. Ул да анда инде уйнагыз гармоннарда инде төп сәхнәгә менү. Галиәсәр Камал сәхнәсенең төп сәхнәсендә уйнау, анда берничә коллективларга бирелә. Бу зур җиңү дип атала инде. Актанышның үзенә әйләнеп кайтыйк, чөнки нәрсә генә дисәк тә инде ул безгә беренче президентны биргән җирлек. Өстәвенә ул алфавитның иң беренче хәрефенә башлана, ага, андый районнар ага башланганнар. Һәр вакыт алдынгылар. Һәм Актаныш бүгенге көндә үзе нинди мәдәни чаралар белән кайнап, янып яши? Әйе, менә Илдусны дәвам итәргә дип шуны уйлап кына утыра идем әле. Бездә менә һәр ел саен үзешчәннәрнең смотр концертлары оештырыла. Район күләмендә һәр авыл җирлеге номинациялар буенча әзерләп күрсәтә.
жюри составына һәм инде районда зур җомгаклау концерты була. Менә әле 5 көнлегенә безнең шундый концертыбыз булды. Һәм шушы гармоннарга бәйләп нәрсә әйтәсе килә? Менә шу концертта һәр авылдан диярлек 7-10 гармончы чыгып тезелеп концертта уйныйлар гармоннар. Менә гармоннарның үзенчәлеге тагын күрсәтә торган мәдәни чара шушы тагын безнең. Аннан соң инде бездә бит әле менә беренче Бөтенрәсәй гармончылар фестивале узды Актанышта. Һәм менә шуннан соң инде ул елны бездә гармонга һәйкәл куелды. Безнең Актанышта милли паркта тора бу һәйкәл, һәм шул һәйкәл янында безнең районыбыздан чыккан хәзерге вакытта да уйный торган гармончыларыбызның фотолары белән бер аллея эшләнде. Менә бу безнең гармончыда игътибар сез калмый, игътибар үзеңне һәммәсе дә. Гармонга игътибар, ихтирам менә шушында да күренә безнең. Репертуар ничек туплана, Илдус абый? Репертуар инде безнең халык көйләре, безнең инде үзебезнең үзешчән композиторларыбыз бар, Илгиз абый Закиров бар, Инсаф Хайбуллин бар. Аларның репертуарын алабыз. Халык җырлары, күпчелек инде халык җырлары. Инде татар халык җыры җомганы ишеттек, хәзер икенче музыкаль күчтәнәчегез нинди булачак? Безнең инде ансы попури. Татар халык көйләренә тезмәйме? Тезмә була инде ансы шундый булачак. Анасы инде безнең тагын берәйберне әйтеп китәсе бар килә. Безнең инде быел Актанышта Мәдәният тарафыннан куелган авылларда гармон моңнары дигән фестиваль булачак. Була инде. Без моны оештырабыз, без монда барлык гармончыларны чакырып калабыз. Гармончылар дигәч, без инде профессионал гармончылар димибез. Профессионал гармончыларның үзләренең бәйгесе бар. Без инде менә авылларда үзләренең төрле һөнәр ияләре катнаша. Төрле һөнәр ияләре, гармончылар үзләренең бәбәй туеннан алып туе, юбилейларына йөриләр, солдат узаталар менә шуга авыл гармончылары бит инде. Менә шундый гармончыларны без чакырып калабыз. Менә шу бәйгегә әле аның вакыты инде билгеләнгән кебек булды. Сабантуй көннәрен булды инде. Актаныш Сабантуй көнне. Менә шунда бәйрәмгә чакырып калабыз бар гармончыларны. Бигрәк тә килсәләр, хатын-кыз гармончылар бит инде бигрәк тә менә хатын-кыз гармончылар кызлар килсәләр бигрәк әйбәт без хатын-кыз гармончылар дигәннән. Хатын-кызлар тартылалармы соң? Ничек тартылар? Буны тартыла безнең районда да бар. Афәрин сезгә киләчәктә дә пыр туздырып яшәргә иҗат итәргә насыйп булсын. Безнең сәхнәдә гөрләтегез әле. Районыбыз тынычлыкта калмасын, әле менә шул пыр туздырыласы бөтен республикага таралсын. Хәзер инде татар халык көйләренә тезмә иштербез. Шәкшәкне бергә авыз итербез, бергә тәмләрбез, чөнки үз күчтәнәшеңне авыз итсәң, озын гомерле буласың ди. Без Баламышкин төркеменең икенче музыкаль күчтәнәшен кабул итеп алыйк.
Созвездие йылдызлык хәрәкәте фестивале аша үткән балалар таш сыман шымаралар диләр. Шулай да җиңүчесен күреп, үзен иштәс килә. Әдилә Зиннатуллина. Әфәрин, Әдилә, рәхмәт. Рәхимет безнең кунакханәгә каршау. Ләйнешин рәхмәт сиңа. Туган калам, без каршалык Әдиләне бездә кунакта. Созвездие йолдызлык фестиваленең җиңүчеләре Әдилә Зиннатуллина белән Инсаф Ганибаев. Саулармысыз, хуш килдегез. Исәнмесез. Исәнмесез. Сез икегез дә музыка көллиятендә укыйсыз, белем аласыз. Әлбәттә, егет белән кыз арасында көндәшлек юктыр инде, тик җиңүчеләр арасында бит инде бергә җиңмисез, аерым-аерым җиңүләргә ялыйсыз, шулай бит. Менә бәйгедә катнашучылар буларак көндәшлек бармы соң? Ничектә булса ярышасызмы сез? Юктыр инде. Анда юк. Без Әдилә белән инде күптән таныш. Һәм инде колледжда да еш күрешеп торабыз. Фестиваль турында клиенттә сөйләшәбез. Син шундый каушап җавап бирәсең, Инсаф. Бу урында синнән ЗАГС алып барыш кебек килә. Инсаф, син Әдиләне хатынлыкка алырга ризамы дип. Көндәшлек юк. Анда юк. Чөнки без дуслар. Biz bir-birimizga buluşurga tırışabız. Jırlar söyləğəndə də kengəş sırıyız bir-birimizdən, jan atabız bir-birimiz üçün, çünki Созвездие yıldızlıq bizni 18-ci ildə tanışdırdı. Biz vaqtda tanışab. Biz elə məktəbdə oxuyan şaqda Созвездиеdə tanışdıq, həm şul şaqdan birlə dostlar. Siz indi şul vaqtda qatnaşdığınız bulub çıxan 18-ci ildə. 18-ci ildə. Həm əlbəttə
Біз бір-біріміз үшін жан атабыз. Жеңуге ирешу быйыл гына килдеме яки башка елларында жеңген бар идеме? Башка елларында жеңген бар. Демәк, созвездиеда жеңген сайын катнашып булаймы? Бер жеңдеңдә бүтән катнашырга ярамый дигән тәгълиматы юк. Гран-при иясенә генә катнашырга ярамый. Демәк, син башка катнаша алмаysың. 2 ел. 2 ел. Аннан соң тагын катнашып була. Моның сәбәбе нидә? Ни өчен сез менә шулай ел сайын катнашырга булдыгыз? Шундый күңеллеме сыганда катнашу? Дөрестән дә күңелле. Созвездие ул Алар бит дуслар бер-берсен сагыналар да, шундый чырашалар инде. Булай күрешергә вакытлары юк. Гадәти бәйге генә түгел ул. Бу синең башка районнардагы дусларың белән очрашулар, устазлар белән мастер-класслар, һәм әлбәттә елдан ел үзеңне сынап карау мөмкинлеге, яңа җырлар эзләргә туры килә. Менә башка райондагы дуслар белән күрешү дидек, үзегез кайсы яктан сез? Мин Биектаудан. Казаннан. Бик ерак икән. Мастер-класслар дидегез, әйтеп үтегез әле, нинди мастер-класслар, нинди кызыклар менә белмәгән кешеләр дә бар бит. Әлбәттә. Бүген атыны булай ал, төрлечә. Менә шул инде ул вокалистка мастер-класс нәрсәсе белән аерыла. Әлбәттә, фестиваль дәвамында безнең жюри әгъзаларыннан остаханәләр узалар, мәсәлән, Зилдә Яновна белән, Зилдә Сунгатуллина белән очрашып була, аннан үзен өчен бик мөһим киңәшләр алып була. Bütün кешегә дә мондый мөмкинлек булмый. Менә без балалар буларак та хәзер инде килиятта укып та менә шундый шәхесләр белән очрашабыз, алардан киңәш алабыз. Инсаф чын татар егете кебек утыра, күп сөйләшми, егетләр күп сөйләшә торган түгел алар, әйме? Ул эш белән үзенең тормышын алып барырга тиеш. Син дә шулай дип уйлыйсыңмы, Инсаф? Әлбәттә, Дилә бик дөрес әйтә. Мастер-класслар төрле юнәлештә уза. Oyunda aktörlük, xoreografiya, jir, barısına da barıp bola, barısında qarab bola, көріп bola. Həm indi ol mingə qalsa bik yaxşı məktəb, hər bir bala üçün, hər bir sələtli bala üçün. Şundan da созвездие ol bik zor məktəb. Ничә ел шул фестивальдә катнашып, үзегездә ниндидер рухи үзгәреш, үсеш сиздегезме соң? Әлбәттә, чөнки мин инде фестивальдә 10 ел катнашам, бәлки 11-дер инде. Шынактырдымы? Һәм барыбер гран-прига ия булгансың, син тырышкансың. Мин беләсезме ничек? 1-4 ел мин район этабыннан да үтә алмыйдым. Бер кайчан да кулны төшермәдем. Һәр елны яңа репертуар алып бардым. Һәм инде әкрен генә республикада 1-нче урынга чыктым. Ondan sonra indi 20-ci yılda biz Milevşa Nogmanova bilen duet bularak Grand Prix aldık. Demek bu senin yaşırın gene bir maksatın bulgan. Var bir senin. İnsafqa indi biriginde de bu var topladı. 5 yıl öte almagan bu indi var özüneki eyde birigin. Bu sıçraya ruğun elbette şundan da öz maksatına irişe bölü, el ol maksatını tögel saylap koya bölü. Zor oңышқа кетірі, hem ol bik sindire elbette. Hem tüp sıralarının birisi, negi jırırsın? Çünkü jırışçılar bik küp bit indi balayda. Yanda nominatsiyalar bik küp bit. Hem kileşekte өзіңіздің нашыл jırışı artisti olun saylağaş қайда көресіз? Әлбәттә, без хәзер икебез дә укыйбыз музыка клиятында. Димәк, бу юлга басканбыз инде. Мин инде клиятны бетерәм. Мин клиятны бетерәм, консерваториягә керергә телим. Ни өчен җыр дигән сорау безгә түгелдер инде, ул сәләтне биргән кешегә, әни белән әтигә, дәвәтиләргә. Бу сезнең нәселдән киләме? Минем нәселдә дәвәтим җырлый, дәвәтим җырлар яза. Дөресен әйткәндә, мин созвездие йолдызлыкка килгәнче укытучы булырга теләгән идем. Мин әле журналистика турында да уйлаган. Анда да музыка укытучысымы? Барыбер укытучылыкка кайтам инде мин музыка укытучысы буларак. Һәм фестивальгә килгәч, фестивальдә уңышлы урыннар ала башлагач, үз урынымны таптым дип әйтеп була. Сәхнәдә мин үземне Үйдә кебек хис итәм, минем тамашачы белән аралашасы килә, минем тамашачыга онытылган җырларны башкарасы килә. Һәм дөрестән дә созвездие минем өчен ул бик зур этәргеч булды һәм үз юлымны табырга булышты. Инсаф, син дә нәкъ шулай дип уйлыйсың? Әлбәттә, нигә җыр дигәч,
жырсыз, шақсан менің күнім де өтмей. Бір қоя шығыш ясыра керек болмаса да, мен гіл бұрын осыма мұрылдап береймі, шында жырларыны қауатлап береймі. Нендегіне ситуация болмаса, нендегіне хәл болмаса, қойғы болса, шатлық болса, гіл жыр. Жыр ердемде, жыр әр уақыт. Туй қошансың? Ай, ғафетіңіз. Қошан жырлайсың бізге, инсап. Бізге жырлайсың. Әдиленің жырлаған ешіттік. Хәм ненде жыр алып келдің? Бүгін Тазар халық жыры Ірбіт яңғырар ала берсе. Идрис Газиев башқарған еді аны. Хәм енді озған еліні Созвездие Йылдызлықта мен аны башқарған едім. Ірбіт, біз аны бүтенше өзгертеміз. Ірбіт, әгерде ненде болса ішке тұтынғасын екен, шол ішіңе мүкіббен кетіп, аны тілеп, ішлеп, ірбіт әкүр. Біз қонақларымызбен сау болашып, өзіміздің манзара сахнасын Инсаф Ғанибаевға тапшырамыз. Гран-прийны юққа бермегенер ме екен? Текшірек әлі бір келіп. Инсаф рахимет. Şeşegin tap tap atlar gile atlap alma şeşegin tap tap sağınğanda karar idem kar ormandıra kaplap sağınğanda karar idem kar ormandıra kaplap Yaprak yara dalı direk suyuna düşken idem yaprak yara dalı yalıkınsız yana yürek Su boyuna düşken idim yaprak yara tal tirek Su boyuna düşken idim yaprak yara tal tirek Yanar ide yalıkını yok yalıkınsız yana yürek Yanar ide yalıkını yok yalıkınsız yana yürek Biz sana yıldızlık Grand Prix'ine tügül, manzaranın Grand Prix'inde biremiz bugünge. Şundan da yolkınsız yana yürek. Çünkü biz hoşlaşırga mecburбыз. Жырлаушысы болғанда жыр мәңгі яши. Жырлы бүләге біз көңіліңізге хош келгендір деп ойлаймыз. Келесі шырақларға қадар. Яна йөрәк. Сау болыңыз, құрметті тамашашыларымыз. Келесі шырақларға қадар. Болсын.